Күпме сынаулар артта калды, жырлар жырланды, сәйләннәр тапшырылды. Бүген Сәйлән фестиваленең соңгы бәйге көне. Мин Рүзәл Әхмәдиев сезнең белән бергә катнашучыларга сыкланып һәм алардан бераз гына көнләшеп тә утырырга әзер. Әйдәгез, башлыйк. Бүген катнашучыларыбыз балачак җыры бәйгесендә җиңү яулаган җырларны башкарачак. Әлеге проект Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән башланып киткән иде һәм бик уңышлы проект булды. Балалар тавышы белән балалар җыры аеруча матур яңгырарга тиеш. Тик әлеге эшне кем һәм ничек башкарып чыгачагын әлбәттә жюри билгели. Алар белән танышабыз. Бүген бездә жюрида Илгиз Шәһрәзиев, Татарстанның атказанган артисты Дилә Нигъмәтуллина һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илмир Низамов. Хөрмәтле жюри, безнең кагыйдәләр бер дә үзгәрмәде. Шулай ук 10 сәйлән ул иң югары балл һәм инде катнашучының чыгышыннан соң сез аларга үзегезнең сәйләннәрегезне киңәшләрегез белән бәйләп әйтергә тиеш буласыз. Уңышлар сезгә. Ә без беренче катнашучыбызны каршы алырга әзер. Кәрим Галиев. Барлык телләр арасында иң якыны үз телемнең бишек җыры биргән мине үстереп. Дуслар, туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем татар телен белмәсәм. Дуслар, туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем татар телен белмәсәм. Туган җирем, туган ягым, үз өем. Үз телемдә генә матур яңгырый бит үз көем. Дуслар, туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем татар телен белмәсәм. Дуслар, туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем татар телен белмәсәм. Ана сөте белән керә ана телен ярату. Кайда гына яшәсәң дә телең өчен җан ату. Дуслар, туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем татар телен белмәсәм. Дуслар, туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем татар телен белмәсәм. Кәрим, әфәрин сиңа, әфәрин, Кәрим, әфәрин, Кәрим, әфәрин, әфәрин, Кәрим. Инде җәмәгать, мөхтәрәм жюри, сез тыңладыгыз, әлеге җырлар аңлагансыздыр инде бу. Яне әле генә күптән түгел генә язылган, табадан төшкән җырлар. Шуңа инде менә балачак җырлары да ничек күңелегезгә үтә, нинди яңгыраш таба дип әйтик һәм инде менә Илгиз Шәһрәзиевның фикерләрен тәҗрибәле жюри әгъзасы буларак ишетәсебез килә. Кәрим, миңа бик нык ошады бу җыр. Беренчедән, син моны җырны чын мәгънәсендә башкардың. Чөнки җырны менә тәкъдим итә белергә кирәк. Син моны тәкъдим иттең миңа. Синең костюмың да матур, тавышың да яңгырап тора. Мин һәрбер сүзне ишеттем. Монда ниндидер мөгез чыгарга кирәкмидер дип уйлыйм. Бу шундый җыр,
бу шундый рамкалар, моннан артык чыгарга ярамый. Син менә үзеңнең ичке халәтең белән һәм әлеге музыка аранжировка белән, текст белән, шушы көй белән бик гармонияда булдың. Миңа бик ошады. Мин сиңа 10 куям шуның өчен. Рәхмәт бик зур. Un сөйлән, рәхмәт бик зур. Шуннан да матур җырлар язылалар. Әйткәнемчә, моны композиторлар, шагыйрьләр эшли, һәм инде композиторлар дигәннән никтер иң беренче күз алдына Илмир Низамов килеп баса. Ул бу юлы безнең белән янәшә. Сезнең бәягез, сезнең фикерегез. Беренчедән, мин бик шатмын, менә бу җырлар Сейлән проектына барып җиттеләр, һәм без аларны хәзер балалар тавышында чынлап та ишетәбез. Һәм минемчә бу чынлап та бик матур, бик Кәримгә килешә торган җыр. Һәм нәрсә әйтергә телим мин? Кәрим, җырны җиткездең, тавышың бик матур. Әлбәттә, менә Илгиз әйтте инде, һәр сүзе аңлашыла, ул бик мөһим. Ләкин менә җыр ничектер ул түбәнрәк башлана, бәлки сиңа бик уңайсыздыр ул. Син җырны башлаган ук вакытта ук инде аны, син аны дәртле менә шундый подача белән башларга тиешсең. Чөнки синең җырың шундый татар телен бел, татар телендә сөйләш дип, менә кушымтада бит бик матур яңгырый. Шуңа күрә җырның иң башыннан ук инде менә шул эмоцияны, шул хисне бирсәң, тагын да яхшырак булыр дип уйлыйм мин. Син аны булдыра аласың. Шуңа күрә мин сиңа 9 балл куям, ләкин син бу җырны булдырдың. Котлыйм сине, дустым. Рәхмәт бик зур. Шуны да әйтергә кирәк, Илмир Низамов бит әле ул әлеге бәйгенең жюри әгъзасы да. Бездә менә шундый мәртәбәле жюри җырларны сайлап алды һәм әлеге җыр шулай ук аның игътибарыннан китмәгән. Һәм инде без десертка калдырдык бу юлы. Диләсезне әйдәгез. Мин беренче игътибар иттем сүзләренә. Һәм сүзләре бик җитди, бик мөһим, бүгенге көндә бик актуаль тема күтәрелгән, шулай бит. Һәм инде әлбәттә моның авторларын миңа калса сиңа белергә кирәк һәм танышырга кирәк. Икенчедән, син теманы бик яхшы ачтың. Монда инде укытучыларын да бик яхшы эшләгәндер дип уйлыйм. Һәм бигрәк тә миңа ошады дикцияң. Синең бик яхшы дикция, син бар сүзләрендә яхшы иттереп тапшырасың, җырлыйсың. Миңа дөресен әйткәндә бернинди дә тискәр яклар тапмадым. Бары тик сиңа менә шундый гына киңәшем. Киләчәктә дә, әле дә үзенең җырлаган җырларының авторларын белеп җырларга киңәш итәм. Рәхмәт, мин сиңа 10 Сейлән куям. Димәк, бу җырның авторлары Эльвира Сафина һәм Илюзия Насыбуллина Хафизова. Менә бит. Әйдәгез әле алкышлыйк. Рәхмәт бик зур. Искиткеч матур җыр. Сиңа әлеге җыр туры килә, матур җырладың, искиткеч һәм инде югары балны алып китәсең. Хәзер сәхнәдә нәни йолдыз чыгыбыз Сәйдә Абдуллина. Яңгыр ишау гырҗыен, кашышлы безнең уен.
Афәрин. Сәйдә, әфәрин сиңа, син үзең дә шундай бер җәйге күбәләк сыман. Бездә монда шундый җиңел генә очып, җырлап чыктың дип саныйм. Әфәрин сиңа, әфәрин сиңа. Җәүдәт Сөләйманов сүзләре, Риф Гатауллин көе булды бу. Инде дәвам итәбез. Әйдәгез, Дилә, сездән башлыйк әле бу юлы. Чынлап та искиткеч күбәләк, матур күбәләк булдың син бүген, Сәйдә. Шундый матур кичерешләр кичердек бүген менә. Җыры да матур, үзең дә матур. Инде номерда шундый матур итеп куелган. Башкаруда да монда сүз юк. Миңа барысы да бик ошады. Инде мин уйлаган идем, беренчедән бераз зрак каушап киттек кебек. Аннары юк икән, бу образга бары тик керү булган икән. Иңлек шундый романтик образ, аннары инде җыр башлангач, җырга килкереп китеп, күбәләк кебек оча башлады. Бик ошады. Молодец дип, әфәрин дип кенә әйтәсе кала. Мин 10 сәйлән куям. Әфәрин, 10 сәйлән бар. Дөресен генә әйткәндә, монда ничә күбәләк дип уйлыйсыз? Менә үзе күбәләк 1, кулында күбәләк 2, чәчләрендә күбәләкләр 4, һәм күңелендә сез 10 сәйлән куйгач, инде тагын 10 күбәләк өстәлде. Беренчедән мин авторларны котлыйм. Бу чынлап та балалар өчен бик матур җыр һәм бу җырның киләчәге зур дип уйлыйм. Балалар бу җырны яратып җырлар һәм менә Сәйдә бу җырга бик матур юл ачып җибәрде. Менә хәзер җырның иң мөһим нәрсәсе. Җыр ниндидер безгә шул эмоцияны биргә тиеш, кайфны күтәрергә тиеш һәм без менә барыбыз да монда елмаеп, ләззәтләнеп тыңлап утырдык. Әфәрин, Сәйдә, мин сиңа шулай ук 10 сәйлән куям. Әфәрин, тагын 10 сәйлән. Сәйдә, рәхмәт сиңа. Мин шын мәгънәсенә су буена төштем, күбәләкләр арасына чаптым, су кердем, кашышлы уйнадым. Мин синең сүзләреңне аңладым. Кайчак чакта менә куплетлар вакытында гына әзрәк кенә синең сүзләр аңлашылмады. Ни өчен син микрофонны кайчак чакта үзеңнән еракка ничектер авыз турысыннан бүтән якка җибәрәсең. Тагын бер әйберне әйтәсем килә. Син бик матур булды. Су буенда күбәләк. Менә ул бик матур шундый прием. Фишка күбәләк. Минемчә бик матур яңгырады. Һәр вакытта син алай әйттең һәм мин һәр вакыт әйтә тагын бер тапкыр. Рәхмәт. Шуңа күрә мин сиңа 10-ны куям. Рәхмәт. 10 сәйлән. 30 сәйлән. Иң югары баллар, иң югары нәтиҗә белән китәсең син безнең сәхнәбездән. Затып калабыз Сәйдәне. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Руслан Закиров бик җитди җырлар башкарырга яратса да, менә балалар җырлары ничек башкарыр микән? Әйдәгез карап алыйк. Шир шары шун
çirenden kaderim belegana Sün tuğan çirenden kaderim belegana Kaderim belgana Bravo. Әфәрин сиңа, Руслан, менә турдан-турга синең артыңдан күзәтеп барам, һәм инде соклануымны яшерә дә алмыйм. Шаллы егете, Илгизнең якташы, хәзер генә уланы белде, аңлавымча. Әйдәгез, менә якташлардан башлыйк, алайса, Илгиз. Руслан, бу шундый матур җыр, синең тавышың шундый матур, менә килешеп тора әлеге җырга. Үзе. Үзеңдәге матур киенгәнсең, матур басып торасың. Әзерлекне тыйнаклыгың да сиңа, синең битеңә, синең йөзеңә, синең образыңа бик нык килешә. Җырның башыннан ук минем мөрәшекләр, каз Канаты. Каз тиресе йөгерә башлады тәнемнән. Менә азакка хәтта син моны алып барып җиткердең. Бик матур җыр, минемчә бу синең башкаруыңда әлеге җыр безнең республика күләм ниндидер бер чараларда яңгырарга тиеш. Кыскасы, сиңа 10 балл, мин сиңа 20-не куяр идем, 10 балл сиңа. 10 сәйлән. 10 сәйлән сиңа, этер якташ. Якташ. Өстәп куярга мөмкин. Мин инде Илгиз белән килешәм. Искиткеч башкару. Беренчедән, бу җыр бик авыр җыр, әйтергә кирәк. Диапазоны бик зур. Бу җырның һәм инде бар кеше дә башкара алмый мондай җырны. Мин инде анда хәзер өскә таба менеп киткәч менә шундый борчылып утырдым синең өчен, әйеме? Аннары инде син ул нотаны шундый матур итеп алдың. Син бераз мин сизеп алдым, син бераз әзрәк җырны җырлап бетергәннән соң ничектер күңелең төште. Чөнки бер җирдә син алып бетермәдең кебек сиңа тоелды кебек, әйеме? Әмма ләкин синең менә бу җырлаганда без инде мин беренче тапкыр ишетәм син җырлаганыңны, синең вокал нәкъ менә вокал яктан килгәндә искиткеч тавыш чынлап та. Менә шаккатып утырдык инде без монда барыбыз да. Шуның өчен сиңа уңышлары гына телисе килә. Алда инде яңа үрләр, яңадан яңа матур җырлар һәм инде репертуарыңа тагы да матуррак җырларны өстәп, бу җырны бер кайчан да калдырмаска. Әфәрин, мин сиңа 10 сәйлән куям. Рәхмәт. Бу 10 сәйлән дилә, әлбәттә, Русланга гына түгел, Гөлүсә Батталовага һәм Лилия Таһировага. Әлбәттә, Әфәрин, авторларга да алкышлар. Илмир, сездән инде фикерләр. Бу җырны язганнар минем дусларым Лилия Таһирова һәм Гөлсә Батталова. Мин аларны чын күңелдән котлыйм һәм мин аларны котлыйм. Аларның менә шундый искиткеч җырчылары бар. Һәм сәхнәгә чыккач ук Руслан мин әйтеп куйдым, минем дусларыма әйтәм, бу Робертина Лоретти мәйтәм чыкты безнең сәхнәгә. Һәм кыяфәте ягыннан. Һәм җырлый башлагач мәйтәм, ничек икән аның тавышы яңгырар. Һәм шулай ук менә шул дәрәҗәдә аның тавышы яңгырый, бик матур тембр. Һәм минемчә әле синең әле тембрың ачылып бетмәгән, әле синең мөмкинлекләр бик күп менә бу җырда. Модуляцияда барлыкка килде, тагын да югарак мәйтәм. Кайчан икән аның теге потолок диләрме аны? Юк икән синең тавышында ул барысы да. Син барысын да булдырасың. Һәм әлбәттә, менә Дилә белән килешәм, җыр җиңел түгел. Биректә модуляциясе ничек авыран, аны кирип китергә. Ул тональностьны тотты, әйеме? Ул барлык нотаны дөрес җырлады. Искиткеч. Һәм менә бу зур диапазон булса да, син барысын да җиткердең. Әйдә 10 була. Кешенең шундый ние булса, теләге булса, шундый кеше эштән булса, гел тормыш аңа
сөйленнәр істеп торга тиеш. Һәм бер кайчан да бирешмә. Әгәр дә синең кайчан да шундый, бирешмә. әгәр дә синең шундый мөмкинчелегең бар икән, умырып ал. Тормыш буенча менә шулай дип бар. Умырып алып бар, яме? Шала егетләре шундый була. Шал егетләре шундый алар. Шундый алар, шундый. Рәхмәт бик зур, рәхмәт бик зур. Сиңа Уңышлар. умырып алды. Руслан Закиров булды, рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Давай. Тагын бер якты чыгыш Илюзер Кашаповтан. Авылга кайтырга дип китте балам җи оен анда минем әбием анда минем бабаем бөтен дөньям яшел йөгерәләр чебиләр иң файдалы саф һава бары авылда диләр. Дәү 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 дәүни дәү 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 дәүди гел кунакка дәшәләр гел кунакка дәшәләр дәү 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 дәүни дәү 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 дәүди алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Әбинең тәмле чәе, бабаемның гөлүе, рәхәт итә җәй аен җәен каршы күңелле. Әти әниләр белән авылны яратабыз, шуңа каникул саен без кунакка кайтабыз. Дәү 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 дәүни дәү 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 дәүди гел кунакка дәшәләр гел кунакка дәшәләр дәү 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 дәүни дәү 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 дәүди алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Дәү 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 дәүни дәү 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 дәүди гел кунакка дәшәләр гел кунакка дәшәләр дәү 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 дәүни дәү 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 дәүди алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Илюзер, әфәрин сиңа, әфәрин. Шуннан да балачакның якты хатирәсе. Дәү әни белән дәү әтиләр инде алар. Илмир Низамов. Илюзер. Исемең бик матур, бик шатман танышуыма. Шундый оригинал җыр без хәзер ишеттек. Беләсеңме? Менә без монда инде басым ясыйбыз бит инде музыка гына түгел, текстка да. Һәм менә мин кушымтада гына текстны ишеттем, дөрестән әйтсәм. Һәм менә шул ук кушымтада да менә сүз кабатлана икән, дәү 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 әни. Шулай бара бит текст. Ниндидер менә шундый теге качевый ритм бит язылган җырда. Менә шул дәү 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 әни, дәү дәү. Шул әзрәк кенә җитмәде кебек. Менә син шундый спортивный, шундый җитез, шундый ничектер модный киенгән, һәм менә бу әйберләр җырга да кертеп җибәрсәң, синең җырың тагын да кечерәк яңгырар иде. Тавышың бик матур, үзең дә бик матур. Һәм ничек башка җырларны да син җырлыйсың икән миңа мәсәлән бик кызык. Менә бу җыр өчен мин бүген 9 сөйлән куям сиңа. Рәхмәт. Илюзер, мин сиңа яшерен бәтерен әйтмим. Илмир абыйның 9 сөйлән куюы ул бик югары дип санала. Бик югары дип санала. Инде Дилә, сезгә сүз. Шуны әйтәсе килә, менә чынлап та дикция өстендә сиңа бераз эшләргә кирәк. Бер үк инде теге шәлтә кебек кабул итмәйме, бу киңәш кебек кенә. Киләчәктә башка җырларың өстендә яхшырак эшләр өчен менә чынлап та әле бигрәк тә бу шундый актив, шундый синең менә җыр, әйме монда бигрәк тә яхшы дикция кирәк. Кайбер сүзләренең ахырларын хәтта әйтеп бетермисең. Аннары бераз генә менә каушап киттең кебек. Менә бу моның өстендә дә шулай эшләргә кирәк, чөнки каушау дигән әйбер гомумән аны бетерергә кирәк. Бетерсен аны. Ул киләчәктә сиңа бик
тәкъмәүшә олаячак сен чыгышларында. Шуның өчен инде аның инструментлары бар. Аның белән аны бетерә торган, сине аны укытучыларын өйрәтер. Менә чөнки син каушаганда максималь рәвештә үзеңне күрсәтә алмыйсың, шулай бит? Бу җирдә бигрәк тә актив булырга кирәк иде. Син бераз әзрәк шундый скованный, шундый моментларым булды. Шуның өчен киләчәктә тагы да яхшырак эшләр өчен мин сиңа шундый өстәп кенә 9 балл куям. Ярыймы, с натяжкой. Рәхмәт. 9, әмма ләкин 8 плюс белән. 9. Жыр ритмичный, жыр тиз, әйме? Менә шунсын әйтәсем килә, син проигрыш вакытында уңга да бардың, сулга да бардың. Жыр вакытында син менә дәү әни сиңа кирәк иде менә монда килергә, тегендә барырга, әзрәк кенә үзеңне ничектер ни тотырга кирәк сиңа, беләсеңме? Ул синдә бар. Менә минем коллегалар алар сиңа шуны әйтергә теләде. Синдә бар ул, син селкенәсең дә, тик никтер син аякларыңны жырлаган вакытта аякларыңны селкетмисең. Беләсеңме нәрсә? Без монда классиканы нитмибез, без синең вокальныгына карамыйбыз, беләсеңме? Без эстрада жанрын карыйбыз. Эстрада жанры ул тагы да авыр. Эстрада артисты ул буларга тиеш биюче дә, ул буларга тиеш сүз остасы да, ул җырлый да белергә тиеш, әле ул киенә дә белергә тиеш. Шуңа күрә бик авыр жанр. Бу җыр Илмир әйтте, син җыр тиз булган сайын синең дикцияңда, аны Дирәдә әйтте, дикцияңда катырак булырга тиеш. Тагын бер әйбер, син малай, әйме? Малайлар дәвамига кайттым. Нә шулайрак булырга тиеш, беләсеңме? Әзрәк кенә дөрес булмаса, ул хәтта матур да, ул бик мөлаем, әзрәк кенә кайдадыр тегем мальчиковский задор булса. Шуңа күрә сиңа әзрәк кенә иркенрәк үзең тотырга өйрәнергә кирәк. Мин сиңа натяжка белән умны куям. Син моңа лайыклы, әлбәттә, тик барыбер менә бу әйберләрне онытма, яме? Без сиңа әйткән киңәшләрне, без сине яратып кына моны әйтәбез, яме? Рәхмәт безгә. Илүзәр, рәхмәт сиңа, һәм инде сине затып калабыз. Молодец. Нәни генә йылдызчыгыбыз, безнең принцессабыз Мәрьям Җаббарова.
Мәрия, мискитке чыгыш, балкып тора җырлаганда да кашаннан бирле безнең балалар җырлары шундый җитдиләнде соң әле дигән сорау туды минем. Ләкин минемчә балалар да татар теле турында, гомумән милләт турында уйларга тиеш һәм мондый җырлар кирәк дип саныйм. Сез ничек саныйсыз, Дилә ханым? Мин синең белән тулысынча килешәм. Беренчедән әйтәсе килә әфәрин дип Мәрьямгә, чөнки мин инде үзем бик күп еллар сәхнәдә булган кеше буларак, мин өчен бик мөһим менә җырчының инде җырлау сәләте генә түгел, вокал сәләте генә түгел, ә инде гомумән барлыкта гармония булсын өчен, чыгышында да, үзенең тотышында да Мәрьям син искиткеч матур. Менә Рәхмәт. хатын-кыз буларак шундый син менә салмак, син миңа калса бик киләчәктә искиткеч матур хатын-кыз булырсың. Һәм менә бу мине алып кирип китте. Мелодия башлаганнан беренче секундларыннан, көйнең беренче секундларыннан ул җырга кирип китте. Үзенең менә сәхнәдәге тотышы белән. Һәм мин шушы минуттан инде хәтта мөһим түгел иде ул ничек җырлый башлар. Миңа мөһим түгел иде. Ул менә шулкадәр матур иде шул мәлдә, әйеме? Инде җырлый башлагач, шундый йомшак тавышын ишеткәч, инде бигрәк тә күңелемә ой, Аллага шөкер, әле матур да җырлый бит әле бу дип. Сиңа чөнки шундый зур сөйләннәр куясы килде, күп сөйләннәр. Вокал бераз гына әз генә җитеп бетмәде, әз генә. Кайбер анда түбән ноталарда, югары ноталар син яхшы, ләкин инде түбән ноталарны бераз эшләп бетерәсе бар кебек. Шулай да мин сиңа 10 сөйлән куям. Син минем йөрәк түрендә калдың бүген. Бик рәхмәт. Менә Йылдыз апа Шарапова шундый матур шигырь язган, Наилә Яхин аңа шундый матур көй язган. Искиткеч җыры да, Искиткеч матур җыр. искиткеч. Һәм инде көйләр турында яңадан сүз чыккач, янәдән Илмирга карыйм. Илмир, Бәйрәм, исемеңә синең образың бик туры килә, һәм җырың да бик туры килә. Беләсең, менә һәрбер җыр, ул бит инде кичкенә генә шундый музыкаль әсәр булса да, ул барыбер үзенә бер спектакль, үзенә бер гомер. Һәм менә ниндидер җырның бит башы бар, һәм аннан соң дәвамы бар, һәм әлбәттә аның кульминациясе бар. Менә шул кульминация дигән әйбер миңа әз генә җитеп бетмәде. Син и туган тел текстында әйтеп куйдың, анда кичкенә генә вокалист да булды, ләкин алар барысы да ниндидер бер шундый бер хис белән яңгырады. Менә шуның турында син уйлап кара, бәлки икенче тапкыр җырлаган вакытта син ниндидер нюанслар табырсың, ничектер төрлерәк. Менә җырда бит куплет саен бер үк көй яңгырый. Ләкин менә шул ук бер үк көйне аны бит төрлечә җырлап була. Йомшаграк, кайдыр дәртлерәк, көчлерәк. Һәм менә шул әйберләр турында син уйла. Һәм мин сиңа шулай ук 10 балл куям. Мәрьям, бу җыр бик катлаулы. Монда бик күп шундый сикерүләр, нотадан нотага сикерүләр. Балачак җыры исеменә тартып кына моны китереп була, моны зур аңлап җырлый торган бер тавыш кирәк. Менә теге серләп, сихерләп җырлый торган бер тавыш кирәк. Мөнәҗәт кебек бәлки, бәйет кебек моны җырларга кирәк. Моны тыңлаганда күзне йомып тыңлыйсы килә. Әле яшең җитмәгән әлеге җырга, авыр җыр бу. Мин сиңа 9-ны куям, ярамы? Мәрьям, рәхмәт сиңа бик зур. рәхмәт бик зур Мәрьям, синене дә озатып калабыз. Бик рәхмәт. Әлеге егет Әмир Галиуллин миңа телефон кирәкми ди. Мин ансыз да бик бәхетле ди. Әйдәгез тыңлап китик әле аны.
урамга куа, ташлады телефоныңны сафка сула. Аңа әтиде кушыла анары бабай, кәнді түзми әрі бала әті бәс сарбай. Әмін хаман телефонда шелтерне иңлим, кеңешімді ердешімді телефон минем. Әмін хаман телефонда шелтерне иңлим, кеңешімді ердешімді телефон минем. Başkanı bilmem, kaya bara zamana deyip beni köyüne. Uğram kaşık deyip kabatlıydır kış gülgene. Deki mine çingdiler bir tüken min birde. Rehet diken dostlar bilen oynava birge. Şuna da min telefonda hazır bik sirek. Virtualler tügel min aşın dostlar kirek. Şuna da min telefonda hazır bik sirek. Virtualler tügel min aşın dostlar kirek. Şen dostlar kirek. Hey! İnternet ул магнитке бәгел тартып тора. Барыш не дә дәрес не дә гөләнеп тора. Әйтегез бергә сөйләшеп бүген сүз бирик. Интернетка тик белем эзләп кенә керик. Телефонны кулга алам барыбер теләк. Миңа уеннар кирәкми, тик белем кирәк. Телефонны кулга алам барыбер теләк. Миңа уеннар кирәкми, тик белем кирәк. Бай белем кирәк. Әмир, дөресен генә әйткәндә, әйме менә сиңа карап Субханалла диясе генә кала, чөнки мин сине һәр тур сайын танымыйм. Чөнки ул һәр тур сайын яңа шәхес кебек ачыла, һәм инде кайчандыр ул Крәшин малае да булды, аннары татар җегете дә булды, аннары рокер да булды, инде хәзер менә татарча әйткәндә городской пижон авылга кайткан һәм инде менә әбисен бабасын гаҗәпләндерә торган җегет. Сезне ничек гаҗәпләндерде микән, юк микән, хәзер без беләчәкбез. Илгиз Шәһрәзиев. Миңа әлеге җырның асылын, идеясын, авторлар салырга теләгән идеясын син миңа башкардың. Мин сүзләрен ишеттем, 99% сүзләрен ишеттем. Син моның бөтен драматургиясын миңа тапшырдың. Миңа моннан кала артык нәрсә мин синнән әлеге җырдан да һәм синнән дә таләп итмим. Менә минем башым шулай нигәдер шундый җавапка килә, шундый бер нәтиҗәгә килә. Шуңа күрә мин бөтен нәрсәне дә үземә алдым кирәклене. Шуңа күрә 10-ны куям сиңа, 10 сәйлән сиңа. Рәхмәт. Шуннан да авыр инде ул балалар һәм телефон мәсьәләсе әтиәниләр өчен. Илгиз, сезнең андый проблема бармы, юкмы? Андый проблеманы урамга куып чыгару белән нитәбез инде, решать итәбез. Хәл итәбез. Телефонсыз. Телефонсыз иң мөһиме. Монда бит нәкъ шундый ук Дилемма. Дилемма. Ага, яхшы. Дилемма дигәннән кайберләр әйтәләр аны дилемма дип, шуңа күрә дилә. Сезгә сүз? Бик актуаль тема куптардың. Молодец. Әмир, чөнки минем үземнең дә менә кичкенә кызым үсеп килә, әйеме? Әле генә куып чыгардым урамга, телефонсыз китер алдыннан. Һәм бу әфәрин дип әйтәсе килә. Шулай ук инде тагын кабатлап әйтәм җырларның авторларына. Сәкинә Хәйруллина, Раиф Мөхәммәд Рәхимов. Менә бит. Җырны менә җырлаганда син бераз әз генә дикция җитеп бетмидер сиңа бер. Аннары икенчедән шулай ук инде менә монда сиңа бераз куйганнар бит инде шундый бер номер, әйеме, син монда бардың, тегендә бардың. Шулай ук эшләп бетерергә кирәк иде, эшләнеп бетмәгән моментлары булды. Мин аны сизеп алдым һәм моны шулай ук аның өстендә сиңа эшләргә кирәк. Мин шу киңәш кебек инде әйтәм киләчәктә. Сиңа мин 9 сәйлән бирәм. 9 сәйлән ул безнең тапшыруда зур олы бәя дип санала.
Илмир ул инде җырларны күбесен аноним рәвештә әлбәттә һичшиксез тыңлады әлеге җырларны, ләкин Әмир башкаруында беренче тапкыр сезнең хис кичерешләрегез, Илмир. Чынлап та без менә җыр яңгырагач, барыбыздан монда мыгырдап утырдык кушымтасын, һәм бу җырның бик яхшы сыйфаты дип әйтә. Һәм балалар өчен менә шундый җырлар кирәк, һәм инде теге аның төп мәгънәсе, аның актуаль булуы, ул әлбәттә җырга бик зур плюс. Һәм шуңа күрә сиңа ничектер бу җырда туры килде, син менә бу теманы бик яхшы ачыкладың, тавышың яңгырый, үзең дә бик шундый җитез егет дип күренәсең, Әмир. Шөкер, мин сине котлыйм. Мин 10 сәйлән куям. Бир кулыңны, 5-не дип әйтик, һәм инде 5-не генә түгел, 10-ны тапшырдылар күпчелек жюри сиңа, һәм инде сине озатып калабыз. Рәхмәт. Иң нәни катнашучыбыз Әминә Гыйльманова. Каршы алыйк. Әминә Гыйльманова. Яхшы бик әйбәт. Фәрештә инде, җәмәгать, фәрештә инде. Үзе дә шундый нәни генә чыпчык сыман, кечкенә генә. Алдан ук әйтеп куям, сорарсызмы, юкмы, ләкин мондый кешеләрнең исемнәрен, әлеге җырның авторларын белергә кирәк. Фәнис Яруллин, Лидия Әхмәтова. Дуслар, менә шундый композитор чыпчыклар турында җыр язганнар. Илмир, Композиторлар турында җырлар әлбәттә булырга тиеш. бик күп түгел, һәм алар булырга тиеш. Һәм менә балалар репертуарында шундый композитор чыпчыклар җырын мин хәтерлим. Менә без җырлар сайлап алган вакытта мин аны шул образ миңа бик ошаган иде. Әлбәттә үземә композитор буларак бәлки. Шуңа күрә мин бик шатмын. Менә бу җыр монда да барып килеп җитте, һәм әйтәм, кем бу җырны җырлар икән дип мин уйлаган идем. Һәм менә шундый чипчиста аппак чыпчык аны җырлады да инде. Һәм тавышың бик матур. Үзең дә менә сандугач кебек. Әлбәттә, җырда тексты бик җиңел түгел ахрысы дип ишетелә. Анда сүзләр бик күп дип ишеттем мин. Ләкин менә композиторлар чыпчыклардан тыш аерым сүзләр ишетеп булмады шул кызганычка каршы. Әмма ләкин шуңа карамастан сиңа 10 сәйлән куям. Менә шундый елмай өчен, менә шундый янган күзләр өчен минем йөрәгем Өреп киткән. әлбәттә. Әлбәттә инде мондый чыгыш, мондый нәни кыршыкның
безне беренчектә битараф калдыра алмый. Дикцияга килгәндә, безнең инде дикция бераз начаррак, әмма ләкин инде алар үзләре аның Үземне 8 өстендә яшемдә хәтерлим әле минем аның дикциямны. өстендә алар эшлиләр дип беләм инде. Алар бит кичкенә профессионаллар. Әйе, шуның өчен инде безнең дикция турында да без игътибар итәбез дикцияга. Мин дә шулай ук Илмира әйтмешли, композитор чыпчыклар дигән сүздән башка сүзләрне аңлый алмадым. Җыры бик матур, көе бик матур. Әмма ләкин инде менә сүзләрен дә ишетәсе килде. Бу кичкенә генә безнең нәни чыпчыгыбыз, шулай ук безнең йөрәк түрендә калаячак. Киләчәктә уңышлар. Һәм әлбәттә минем 10 сәйләнем сиңа бүген бүләк булсын. Рәхмәт бик зур. Бик Рәхмәт. искиткеч бүләк шул, ичмасам. Инде әгәр дә сез иртәгә Сәйлән фестиваль турында уйласагыз, әлбәттә безнең күңелебезгә ниндидер җылылык керер дип ышанып калам. Һәм инде монда бер композитор, җырчы һәм инде композитор һәм җырчы профессияларын үзендә җыйган Илгиз Шәһрәзиев. Бу шын мәгънәсендә балалар җыры. Монда сикерергә дә кирәкми, монда ниндидер эффектлар да кирәкми. Бу бала җыры. Тагын шуның белән бик мөлаем безнең Әминәбез. Беләсең, мин сиңа унны куяр идем, әгәр дәген менә синең яшьтәгеләр шундый ук ни булса, миңа бик уңайлы булыр иде сине бәяләргә. Тик монда шулай туры килгән инде. Монда синнән олыраклар да бар. Шуңа күрә мин тигез булсын өчен, калганнар белән тигез булсын өчен сиңа 9-ны куям, яме? Рәхмәт. Барысы да аңлашылды. Югары бал алып китәсең, Сәйләннәр алып китәсең. Сине дә озатып калабыз. Нәни генә йылдызчыгыбызны, чыгышыбызны. Рәхмәт сиңа, рәхмәт. Камиллеккә шик юк диләр, Арсланга бар микән? Арслан Сибгатуллин, каршы алабыз. Милләтләр белән туганлашып, бердән булып яши халкыбыз. Үрләр яулап үсә башкалабыз, үсә Казан туган йортыбыз. Йортлар капкамында саклый халкы данлы тарихын. Татар халкы өчен син бик мәгърур гүзәл башкала. Казан, Казан, кул шәрифтән яңгыр язан туганлашып яши синең халкың. Казан, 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 данлы синең халкың Казан. Уем җырым синең халкка Казан. Ümitler bağlap kile yaşlar, Yağılmış üse bolalar, Koybulaytıp sinden ürne kalar, Zor pisteler alıp kalalar. Şehirlerde küpme girsek de biz, Gönül havan çiğa tartılar. Tatar halkı için birden bir güzel başkalar. Kazan, Kazan, kul şeriften yankı yazan buğanlaşıp yaşi senin halkın Kazan, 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 damlı senin halkın Kazan, uyum şirin senin halka Kazan.
Белмим инде Арслан, сине менә булай күзәтүе дә бик рәхәт, әйме? Экраннан карарга да бөтенләй рәхәт дип әйтер идем. Сине камерада ярата, үзең дә бик килешле сәхнәгә дип әйтә алам. Ничек җырлады, дуслар? Хәзер беләчәкбез экспертларның фикерләрен. Илгиз Шәйхразиев, сезгә сүз. Арслан, бик матур җыр, бик матур башкардың. Әйтүемчә, бу җырда мөгез чыгарга кирәкми. Бу шундый гимн формасындагы җыр. Моны фақат туры, матур итеп башкара кирәк. Мин сүзләрне ишеттем. Әзрәк кенә синең салкын тигәнме сиңа, ничектер синең әзрәк кенә бар. Казан, Казан дигәндә син анда өскә киткәндә әзрәк кенә авыррак булды. Әзрәк кенә миңа нәрсә җитмәде. Берәр кушымтаны, менә Казан, Казан дигәндә әзрәк кенә менә мондый тавыш кирәк. Хит бер тапкыр Казан, Казан нишендеге кирәк. Чөнки ул безнең шәһәребез. Теге матур гына Казан, Казан, андый романтик хис ул бер тапкыр ярый ул. Ну берәрсендә кирәк шундый берәр гимновый шундый берәр тавыш кирәк. Бу сиңа алга таба шушы җыр өстен бу җырны үзең репертуарында калдырсаң, алга таба калган чыгышларында шуны искәртегез укытучың белән, якыннарың белән. Мин сиңа 10 сәйлән куям. Рәхмәт. Мин әле беренче тапкырын син җырлавыңны ишетәм, менә шулай якыннан, күбрәк инде телевизордан күргәнем бар. Миңа калса, бик аз бала менә шулай итеп җырның менә бүтән сүзләрен, бүтән мәгънәсен аңлап, тапшырып җырлый. Ул менә Казан дигәндә, ул хәтта аның куллары да менә шулай итеп Казанга таба каядыр барды кебек тоела. Менә син ул җырлаганда аңлыйсың нәрсә турында. Ул җырлый әлбәттә, һәм күңелгә үтеп керә торган мәгънәле җыр икәнен син аны аңлыйсың. Вокал дәрәҗәсенә килгәндә инде чынлап та ничектер бераз синең тавышың авырып тора кебек сизелә, бик нык сизелә. Мин инде җырчы буларак аны аңлыйм, андый минутларда ничек авыр башкарырга. Ләкин инде син аны аңлыйсың һәм киләчәктә дә ундый моментларны син үзгәртерсең дип уйлыйм. Инде тавыш авыр булганда гомумән бик авыр бәя бирергә. Аннары нәрсә әйтәсе килә? Син менә җырлаганда әз генә бала каршыда бала җырлый кебек түгел. Бераз минем өчен син инде зур шундый артист җырлый кебек, артык теге олыларча. Бу инде синең театраль сәләтне җиткерү шулай итеп миңа тәэсир итәдер дә инде. Чөнки менә монда без инде балалар конкурс фестивалендә, әйеме? Каршыда шундый төрле шундый балалар җырлады, төрле җиңел җырлар, ә монда шундый җитди җырны олы яшьтәге кеше җырлаган кебек минем шундый фикер уянды. Яхшымысың, начармысың инде бу очракта? Бу әлбәттә бик яхшы бер яктан, әйме? Әмма ләкин инде балалар үз яшендә булырга тиеш һәм калырга тиеш. Бу бераз теге артык үсеп китү мәсьәләсе, бу инде шулай ук бик әйбәт үк түгел. Мин теге әни кеше буларак моны әйтәм. Әмма ләкин син бу шундый юлга бастың, син хәзер артист кеше, син инде кичкәнәдән бирле җырлыйсың, һәм инде әлбәттә минем 10 сәйләнем бүген сиңа тапшырыла. Рәхмәт. Хәзер менә шундый Казан, шундый патриотик дип, шундый җыр бәлки шуңа күрәдер дә ул аны шулай җырлагандыр, зурларча, зурлар иттереп, гимн сыман, һәм ул образ аңа бик туры килә. Арслан, син үзеңне беләсеңме? Менә мин шул вакытта Дилә белән дә килешеп бетәм, чөнки мин сиңа теләр идем, менә бүгенге көндә төрле җырларны җырларга, төрле образларны, менә шундый патриотикны син бөтен Рәсәйне инде күтәрдең тавышың белән. Башка образлар, ниндидер башка хисләр булса, ул сине үзеңне дә баятыр иде. Һәм безгә дә тагын да кызыграк сине тыңларга булыр иде. Шуңа күрә мин сине котлыйм бу чыгышың белән. Әлбәттә 10 сәйлән куям. Һәм тормышыңда бик күп җырлар, бик күп матур чаралар һәм бик күп матур концертлар булсын дип телим сиңа. Рәхмәт. Тормышыңда бик күп җырлар,
Язырмын әле мин сиңа дип әйтер дип уйлаган идем Илмирны. Ләкин шулай да иң югары нәтиҗә синең әлеге турда дип әйтик. Һәм инде сиңа уңышлар теләп калабыз. Гомумән жюрины тыңлау бик тә рәхәт булды, чөнки акыллы кешене тыңлау үзе бер бәйрәм. Шуңа күрә мин әзрәк сөйләргә тырыштым да. Инде дуслар, сез гомум нәтиҗәләрне хәзер экраннарда күрә аласыз. Инде дуслар, җиңүчене белергә дә вакыт күп калмады. Сез аны гала концертта беләчәксез. Ә без сезнең белән сау булашабыз һәм инде узакламый җиңүченең исемен дә беләчәкбез. Сау булыгыз.